Кызыл файдалы, ул иммунитетты ныгыта, яки кызыл кояш астында озак йөрү ул тире авыруына килтерер ихтимал. Бул ике фикердин кайһыгы дөрес? Һаумыгыз эфирда интервью тапшырабыз. Студияда Гөлсемә Эштанова, программабыздын кунагы, хирург һәм онколог Гөлнур Нигманова. Гөлнур Хәмзиевна, һаумыгыз. Исәнмесез? Гөлнур Хәмзиевна, кояш ул файдалымы, зыянлымы? Кояш ул безне бәхетле ясый. Кояш безнең кәефебезне күтәрә. И ул бөтен нәрсәне үстерә, матурлый. Кояш ул әйбәт. Каяктан улайга тире авыруына килтерергә ихтимал дигән фикер килеп сыккан. Безнең кешеләр белмиләр шамасын. Койсы бер кешеләр чыгалар да беренче көнгә баралар кызынырга, и сагат ярым, 3 сагат пешәләр. Аннан киләләр табибка приемга, бөтен тиреләре кып-кызыл, кисәкләп, набла янган, слаб, рәтлей башлыйбыз. Нимә эшләргә һәм кояшта тән янһа? Тәүге сиратта. Бипантен, метилурацил, кератопластик дигән әйберләр аптекка барасыз, и слыйсыз. И элеккеге коймак. Үзебезчә. Ябай май шулай, табигый май шулай. Но иң менә кешеләр кызынырга барган саен иң беренче көнне 10-15 минут кына булырга ярый. Улы кешеләргә и балаларга кояшта бик сок булырга кирәк. Хатта айрым вакыты бар диләр, шулай бит. Кайгы вакытта кояшта кызынырга ярамай. Бездә ул менә кояш менә ул вакыты бар. Менә шителгә барсак кызу якларга, анда 10-нан 12 хәтле и 4-тән 5-кә хәтлегенә чыгарга ярый. Шундай хәвефле вакыты бар, димәк, кызынырга ял итәргә барган сакта. Янасыз и шатлык урынны сез үзегезгә бәла табасыз. Кояшта кызынган вакытта безнең тирелә нинди үзгәрешләр була? Бына нисек ул үзгәрә? Һәм нинди үзгәрешләргә килтерү ихтимал артык кызыну? Менә безнең нәсел, менә без монда яшәгән кешеләр бу якларда, безнең тәнебез бик ак тиребез. Ул үрәнмәгән нык кояшка. Без кояшка барсак, менә или күчсәк икенче якка, менә минем кырма приемга бик кеш киләләр кешеләр. Менә Турцияга киткәннәр яшәргә, шителгә яшәргә киткәннәр. Ялар менә монда туганнарына кайталар да йөгрә-йөгрә киләләр. Аларның тирәләрендә әллә нәрсәләр үсеп бетә. Аларның безнең тире яратмый кояшны. Нәрсә була? Менә беренче көнне ул просто кызара да и нитәргә тиеш. Привыкать итәргә тиеш кояшка, постепенно нитәргә чыгар. 10 минут дигән. 10 минуттан башлап, менә инде озак көннәрдә 1 сагат ятырга ярый. Ничек ишә бездә кешеләр сокламыйлар үзләрен. Менә опалар, менә мин үзем бокчашы, мин нык яратам чәчкә үстерергә, бокча корырга яратам. Ул минем прямо йөрәк майым. И мин күп кешеләрне таныймын. Аларның бокчашылар, аларның загарлары менә монда бит, муен, әзрәк күлмәк кисәге, аяклары ачык, и кулларында шундый төрле топлар, и битләрендә топлар. Пигмент топлары. Пигмент топлары. Аларны веш тикшерергә кирәк, корырга кирәк, и алар белән көрәшергә кирәк. Ничек көрәшергә мөмкин? Көрәшергә мөмкин, менә SPF дигән кремлар бар. Менә яртысы булса әле ул бик әйбәт булыр иде, беләләр аның турында. Но бер 10-15% кына кешеләр аның белән кулланалар. 10-15%-ка итә микән? Кәмрәктер ул? Кәмрәктер. Күңелле әйбәтрәк кулярга. Һәм бу SPF-лы кремнарның да бит әле вакыты сикле, шулай бит, ул ярты сагат кенә. Иртән чыгыр алдыннан ярты сагатка, менә бармагыгызны аласыз, менә шарасыз и бөтен битегезгә сылыйсыз. Чыгасыз, су керсәгез, яңадан сөртергә кирәк. Сөртмәсәгез, бар кешеләр, койсы бер кешеләр, аларга кышкыны да бар. Шул хәтлек оппак тиреле кешеләр бар. Аларга SPF җәй кенә түгел, жыл буена кулланырга кирәк. Бу SPF-тан күрһәткесе нинди булырга тиеш? Мәсәлән, яйгы кызу
кояш астында йөргәндә? 50-ка дигелелгән, анда цифрлар бар, 10, 20 и 50. Менә кемнең ничек ограк, нишкәрәк, аларга SPF-ның ние күбрәк Күрәткесе кирәк. югарырак булганды кирәгендә димәк. Ние без тирене сокларга тиешбез. Безнең башта була бәләкәй генә бер топ. Пигментация диләр аны. Аннан бара тора, ул пигментация нестәкәй була. Ультрафиолет повреждает ген. Тире ние 40 көн яшәй дә, аннан ул куелып төшәргә тиеш, эпителий. Но ул төшми. И ул шулай менә кола, и шундый бер топ килеп чыга. Катлана килеп сыга. Умница. Әйе, дөрес. Шулай була да ул, и аннан кератозга әйләнә. Мин аны булай әйткәндә шипшик киткән дигән. Ну, чынлап та менә койсы бер кешеләр киләләр, урам буйлап карап китәм көчәктә. Опалар, обуйлар йөриләр. Аларның битләрендә шундый зур топлар, ямсыз. Алайда ямсызлыктә бер төнья ягы. Ул бит жаман шишкә әйләнү бар. Бузылёма дигән бер ул кешеләр битләрен сокламыйлар. Ул шундый бер килеп чыга рамка, ул төзәлмәй, бер кашан да төзәлмәй. Вроде булай копланган бәләкәч башта була, биттә, тоноуда, муңгайда. Йөри кеше мунча барып кайта да, ул кеше коралы таң калмый ди. Балалары белән слап куйган булалар. Ну, ул төзәлмәй, бузылёма. Аны бигәйбәт лечить итәләр, аны кисе баласын, луч онкодиспансерда үтәләр кешеләр. И ул нык әйбәт лечить итәлә. Куркырга кирәкме рак дигән сүздән. Бузылёма возрастной рак. Кешеләр аны алалар да и бәхетле яшиләр. Метастаз булмый, яңадан только икенче җирдә чыгарга может, потому что тире жуко. Димәк, күзәтеп торырга кирәк һәрвакыт тиреһен. Дерматологка барырга, хирургка, онкологка. Уларны алу хәвефле түгелме? Төрле миңдәрдә, төрле тән Миннәрне тиреһендәге. дигәндә менә койсы бер кешеләр өчен дөрес эшләмиләр, кызынуга баралар кояшка, лейкопластыр белән минне каплап куялар. Ул дөрес түгел. Ондай ишеткән юк инде әле ул. Мин практикада бик күп бер күргәнем бар. Нәстә белән генә сламыйлар, нәстәкәй белән генә бәйләмиләр, нәстәкәй генә эшләмиләр. Ни өчен дөрес түгел улай эшләү? Мин ул элемент кожи, ул тоже, а бүтән тире ул тын алырга тиеш. Анда парниковый эффект, сразу инфекция керә, и ул аннан җибе ямсызләнә, кеше курка, аннан тәнелне эшли башлый, и аннан исәнмесез онкодиспансер. Ничек хакларга һәдә әйттегез? Төрле кремдар менән кулланырга дигез. Шулай да кояшты безнең организмның иммунитетын ныгытыр өчен Бүтән бер шамалы булырга тиеш. Кылынырга ярай, димәк. Ярый, только вакытын санитария карарга кирәк. И койда, и ничек. Алайда менә бәләкәй балаларны электрип паралар шителгә или монда кояшта кызыналар да, аннан йөгереп киләләр. Баланың тиресендә яңа миннәр чыккан. Это алай була ул тире реагирует на солнце. Кояшка шунда. Кояшка. И куркырга нардан кирәкми. Гөлнур Хәмзиевна, беләбез, кояш һәм D витамины улар үзара бәйләнгән. Без хәзер инде кәңәш бирәләр. Ел дәвамында D витаминын эсергә кабул итәргә тиҙәр. Бу дөресме ул? Әллә йәйгеһен кызу кояш вакытында D витаминын кабул итмәй торыр хакта буламы? Беләсезме, менә мин үзем аптырадым, поликлиникага бардым, и бушка ул анализын сдавать иттем. И корадым, ничек минем витаминым. Витамин D-ны корадым. Алыргамы, юкмы, баштан анализны сдавать итәргә кирәк. Кан тапшырырга кирәк. Конечно, алай аннан гына сез беләсез, кирәкме ул сезгә, юкмы. Бу биохимик анализ. Әйе. Һәм онда табиб күрә. Табиб күрә, менә минеке әзрәк кәмерәк иде. Но мин кояштан барыбер куркамын. Минем тәнем ок, и мин олопа, шуның өчен миндә дә пигментация, кератоз чыгыр бик мөмкин. Шуга хакланаһыгыз. Сокланам. Кабул итәһегез D витаминын. Гөлнур Хәмзиевна,
Яй ул организмда ныгыту мәлетинек нинди кәңәштәр бирәсегез безнең тамашлашларыбызга, нисек яйды үзебезнең организмда сыныктыру өчен, ныгыту өчен файдаланырга була? Җәй кенә бок шәшләгез, күңел ачыгыз, чәчкәләр үстерегез, дөньяны матурлатыгыз, үзегезгә, күңелгә шатлык китерегез аның белән. Кояшка сөйнегез, исәнмесез диясез көндә кояшка. Ул бит шатлык. Һәм күңел торышы ул һәрвакыт безнең сәламәтлеккә йогынты яһай, шулай бит? 100%. Рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙгә. Кояшка ҡыҙыныу ҡағиҙәләре тураһында хирург-онколог Гөлнур Ниғманова уртаҡлашты һәм иғтибарығыҙға рәхмәт, йәйегеҙ файҙалы булһын тигән теләктә тапшырыуҙы йомғаҡлайбыҙ.